Şuşa матур бәйрәм белән бердәм Россия партиясының туган көне белән тәбрик итәм барлык азнакайларны, барлык үзебезнең җитәкчеләребезне, депутатларыбызны. Күпме эш башкарабыз шәһәребездә, районыбызда, алар барысы да шушы бердәм Россия партиясының программасы нигезендә эшләнә. Барлык эшләгән эшләр аларның ярдәме белән, шушы үзебезнең халкыбыз белән тырышып эшлибез, Аллага шөкер. Азнакайыбыз гөрләп тора. Күп өлкәдә инде без беренче урыннарда барабыз. Шуңа күрә барыбызга да бик зур рәхмәт әйтәм. Шундый матур яңа китаплар, тарихи китаплар булып торсын. Библиотекадагы китапларны яңартып торырга кирәк. Безнең бердәм Россия партиясына шундый бүләк ясаган. Безнең эше бар. İçki işleri hadi gibi kaldı. Gaz biriyle gazın dokumentasyonu bitirdik indi. Hadi indi şu tekşir neler organlarına birlik ama tekşirse inşallah indi şu şekillerde gaz birileri inşallah.